Саба районында ауыл хуҗалыгы тармагын үстерүгә зур игътибар бирелә. Август айында Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгында яңа сыерлар торага куллануга тапшырылган. Яңа бинага кирүгә биредә чисталык һәм тәртип күзгә ташлана. 2021 елда төзелгән терлекләр торагы үзен аклагач, быелның май аенда яңаны сала башлыйлар. Әлеге төзелеш хуҗалыкка 46 миллион ярымга төшә. Металл каркасларын Биектаудагы Җиһан оешмасы эшләсә, калганын үз көчләре белән булдыралар. Субсидия алу бәхетенә дә ирешкәннәр. 3 ел рәттән хәзер оформить итеп шушы торакта субсидияларын да алып киләбез. Быел да инде алдык. Менә субсидияда без узган ел 3 хуҗалык катнашкан идек Минсельхоз субсидиясында, аның икесе Күкмарадан иде, берсе без идек. Быел инде шулай ук 3 кенә хуҗалык булдык, берсе Күкмарадан, берсе Биектаудан, берсе без булдык. Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгында сыерның сөте телендә дигән сүзне истә тотып, малларны тукландыруга зур игътибар бирелә. Шулай ук мал ризыгына витамин, минераллар да өстәлә. Азык мәсьәләсе инде быел бик куры булды бездә бит. Особенно яңгыр яумады инде, шул су белән икшермәне бигрәк тә җитте. Люцерналар бик аз булды. Но шулай булса да без инде кукурузны алдан уйлабрак, кукурузны күбрәк чәчкән идек. Биредә савым көненә график буенча 3 тапкыр башкарыла. Бер савымчы тәүлегенә 2 тапкыр савуда катнаша. Көненә 24 мең литр сөт савыла. Шуның 22 меңе Казан сөт комбинатына, 1 тоннасы бозауларга китә. Biz sıyır imçeklerin yuadırı kul bilen, çüprek bilen, onlar kuru salfetkalarda kullanıp karadık indi. Bu pribor indi, şul yağı var, diz rastvor bilen, her bir imçekni jua, şuluk vakitte ana masajda yasıydı. Агымдагы елда савым артса да акча киреме кимегән. Хуҗалык җитәкчесе моны узган ел сөткә бәяләрнең югары булуы белән аңлата. Фермада ел әйләнәсе эш күп, терлекләр игътибар һәм хәстәрлек таләп итә. Механизаторлар басудагы эшләр беткәч бирегә күчкәннәр. Әлеге торакта иртәнге 4-тән кичке 8-гә кадәр абыйлы энеле Шакировлар хезмәт куя. Рөстәм Халилов, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары өчен Саба районыннан.